Siz Tatarlar tapşon qarısı Suyda Flora Abdullina isanmisiz programda көтерілешек темалар. Россия төбәк мәктәпләрендә білім беруші татар тілі оқытушыларын бір мейданға жидалар. Қазанның 149-ші лицейында форум узды. Татарстан әлі 12-ші елда гына көчә икән андый системага. Безне менәки 11-ші елдан күчерәләр. Шулай булгач әле безгә 1-нче классларга әзер китаплар юк. Бөтенья Татар конгрессы башкарма комитеты бюросының күчмә утырышы әгъзалары Россия Ислам университетында татар теле һәм милли тарих кафедрасын ачу мәсьәләсен көн үзәккә куя. Әгәр дә туган телне өйрәнүгә, татар телен өйрәнүгә игътибар бирмиләр икән, бу безнең имамнарыбыз тиешле дәрәҗәдә әзерләнеп чыкмый дигән сүз. Новоуральск каласында герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алдылар. Үзәк китапхана җитәкчелеге геройның сурәте төшерелгән медаль белән бүләкләнде. Мин бик шат булып, күңелем белән ләззәт алып китәм. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен Казанда Чувашиядә яшәүче татарлар белән бергә үткәрделәр. Шәхесләр сәнгатен Советлар Союзы герое Муса Җәлил истәлегенә әзерләдек. Туына 105 ел тулуга багышлап, туган авылы Мостафада вакыйга булды. Оренбург өлкәсенең Мостафа авылында Советлар Союзы герое Муса Җәлил туган. Һәр елдагы Шабиредә герой шагыйрьнең туган көнендә быел аның туына 105 ел искә алу чарасы үткәрелә. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Авыл мәктәбе укучылары шигырьләрен укый, татарның батыр улының үткән юлы иҗади тормышы белән таныштыра. Авыл халкы Муса Җәлил музеен халык музее дип атарга булган. Экспонатларны үзләре җинаган. Шунысы хак герой шагыйрьнең музее мәдәният йортының 2 бүлмәсен алып тора. Шагыйрьнең музеен яңадан киңәйтү, зурайту турында сорау күтәрелде. Һәм менә бу эшләр әлегесе вакытта кышкы көндә туктатылып торып, җәйге көндә дәвам ителәчәк дигән нәтиҗә чыгарылды. Бюджеттан акча күчерелгән, эшне җәй айларында башлап җибәрмәкчеләр. Мәктәп мәдәният йорты һәйкәле барысы да бер ишек алдында урнашкан. Музейны зурайту уңайыннан янына бина төшәргә уйлыйлар. 9 май җиңү көненә кадәр барлык эшләрне төгәлләмәкчеләр. Мостафа авылына экскурсиягә килүчеләрнең эзе бер кайчан да суынмаган. Халыкны җәлеп иткән экспонатның берсе музей директоры Нәфисә Габайдуллина җиткерүенчә, Муса Җәлилнең кул язмасы, аны Муса абыйсы Ибраһимга туена язган була. Авыл музее ачылуга 35 ел тулган, әлеге экспонатны Бишкек каласыннан алып кайтканнар. Муса Җәлилнең абыйсы Ибраһим ага бар гомерен хәрби хезмәткә багышлаган. Гомеренең соңгы көненә кадәр Бишкек каласында яшәгән. Мостафа авылы Оренбург өлкәсенең Шарлык районына керә. Ун Советлар Союзы героена һәйкәл төшергә ниятләгәннәр. Шул исәптән Муса Җәлилгә дә. Авыл мәчетендә Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре рухына дуга кылынмаган көн юк. Бу үз чиратында авыл халкының үз батырын онытмау билгесе дә булып тора. Алда да герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ижевскида, Новоуральскида уздырылган чарага күз салырбыз. Иңелек башка хәбәрләр хакында. Мәскәүдә халыкара туган тел көненә багышлап мәдәни үзәктә очрашу булды. Анда Россия фәннәр академиясе академигы Роберт Нигъмәтуллин, бердәмлек яшьләр клубы әгъзалары һәм татар җәмәгатьчелеге катнашты. Академик Роберт Нигъмәтуллин үзенең чыгышын туган тел көненә түгел, дөньякүләм проблемаларга багышлап үткәрсә дә, халыктан бирелгән сораулар барыбер туган телгә, татар халкының язмышына, аның тарихына кайтып калды.
Роберт әфәнде татар телен үзлегеннән өйрәнүен, илдә татар телендә сөйләшүләрен, балаларының да татарча гына аралашуларын ассызыклап үткән. Казанда мәгърифәтче Ризаэтдин Фәхретдин мирасын укыту тәрбия юнәлешендә файдалану дигән темага 8-нче республика күләм укулар уза. Әлеге вакыйга мәгърифәтченең әдәби һәм мәдәни мирасын өйрәнү, пропагандалау максатыннан үткәрелә. Удмуртия кардиология үзәге хирургы Илфат Фәхриев үзе уйлап тапкан яңа җайланма белән 50 инновацион проект дигән Татарстанда уздырылган бәйгедә җиңү яулый. Йөрәк авыруларын дәвалауда алга таба бер адым ясалган дигән сүз. Табиб Илфат Исмәгыйль улы уйлап тапкан җайланма Россиядә генә түгел, әлегә аңа дөнья медицинасында да тиңнәр юк. Беренче карашка гади күренсә дә сире бу җыраның ничек эшләвендә. Табиб фикеренчә, соңгы елларда йөрәк шире белән авыручыларның саны арта бара. Җайланманың үрнәк нөсхәсен ясауда Ижевск заводы белгечләре ярдәмгә килгән. Шунсыгак әланы дәвалауда куллана башлауга ерак, җайланманы камилләштерү өстендә эшләячәкләр. Екатеринбургта иҗат итүче яшьлек ансамбле солисты Зөлфия Мөбәрәкшина иҗади эшчәнлеген барларга җыена. 15 ел эшләү дәверендә татар халык әсәрләрен аеруча бер осталык белән башкара. Фикердәшләрен концертында көтеп кала. Алдыда безнең белән бергә булыгыз. Татарстанда Казаннан башлап менә кешеләрдә татар телен белү өчен ниндидер чаралар булдырырга кирәк. Татар телен, инглиз телен, рус телен белгән белгечләр артыграк хезмәткә алсалар да әйбәт булыр иде. Ул аларга менә яшьләргә нинди бер этәргеч бирер иде, өйрәнергә. Аннан соң бит менә без беләбез инде, рус телен белсәң, бөтен Россиядә әйеме, вайла барсаң эшләргә мөмкин. Татар телен белсәң, 30-дан артык телне белергә була һәм шулай ук алар белән аралашырга мөмкинлек була. Инглиз телен белсәң, бөтен дөнья халыклары белән аралашырга мөмкинлек була. Шуның өчен белгечләрдә балаларда яшьтән үк эш телне белү кирәк дигән фикерне уятырга кирәк, тудырырга кирәк. Финляндиядә яшәгән татарлар исә татар теле кирәк дип сорап тормыйлар. Татар телен беләләр. Чөнки ул туган тел, ничек туган телне өйрәнмичә мөмкин. Шулай Кытайда яшәгән татарлар да безгә киләләр, татар телен беләләр. Ә менә безнең Татарстанда яшәгән, Казанның үзендә яшәгән күпчелек татарлар, Ульяновск өлкәсендә яшәгән татарлар, нәрсә кирәк ул татар теле дигән сорау, менә ул ничегә кирәк? Мине белгеч буларак үтерә. Бу директә күңелдә әрни булдыра. Ул алай булмаска тиеш. Без татарлар икән, безнең туган телебез татар теле икән, без татар телен белергә тиеш. Чөнки татар теле безнең киләчәгебез. Әгәр дә без белмәсәк, безнең балаларыбыз безгә соңгы юлга озатканда да, безнең белән бәхилләшкәндә дә, әнкәй бәхил бул, әнкәй рәхмәт дип безгә әйтә алмаячаклар. Рус сүзләре белән фамилияне китүдә ул безгә бик авыр булыр иде. Мин шулай дип уйлыйм. Җир йөзендә 6000 тел бар дип исәпләнә. Шулардан иң күп санлы кешеләр тарафыннан кулланыла торганы Кытай теле. Бу телдә 1,2 миллиард кеше сөйләшә. Инглиз телендә 478, хинди телендә 437, испанда 392, рус телендә 284, гарәптә 225, португалда 184, француз телендә 125 миллион кеше сөйләшә. 6000 телнең яртысы Азия Тын океан төбәгендә кулланыла. Белгечләр киләсе 100 еллыкта барлык телләрнең 95% яшәүдән туктар дип фараз итә. Мәсәлән, 1 ел эчендә 10 тел юкка чыга дигән фикер бар. Тел ягыннан аеруча чуар булган төбәкләрдә телләрнең юкка чыгуы бигрәк тә көчле. Африкада 500дән кимрәк кеше сөйләшә торган 200 тел барлыгы билгеле. Америкада һәм Канадада индейсларның 200 теле юкка чыгу алдында тора дип саныйлар. Бу процесслар аеруча Бразилиядә көчле. Көньяк Көнчыгыш Азиядә 600-700 тел бар. Шуларның 40-ы дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Европа илләрендә 123 телдән 9-ы юкка чыккан, 26-сы югалу алдында тора. Тагын 38 телгә шундый куркыныч яный. Тел юкка чыктымы, шул телдә сөйләшкән халык та юкка чыга дигән сүз. Чөнки ул башка телдә сөйләшә башлый. Димәк, мәдәнияте дә тел белән бергә юкка чыга. Тискәре күренешләрне булдырмый калу ул һәрберебездән торганлыгы көн кебек ачык. Ана теле татар теленең сакланышы хакында Казанның 149-нчы лицейында фикер алыштылар.
Казан шәһәренең 149-нчы татар лицейында милли мәктәп шартларында төрле мәдәниятләрне өйрәнү аша күп милләтле һәм полилингваль белем бирү дип исемләнгән ачык педагогик форум узды. Анда Татарстан мөгаллимнәреннән тыш Россия төбәкләре укытучылары катнашты. Татар мәктәпләренең директорлары һәм урынбасарлары Оренбург өлкәсеннән, Башкортстаннан, Чуваш республикасыннан, Удмуртия республикасыннан, Пермь өлкәсеннән һәм шулай ук Сергаш якларыннан җыйналдылар. Татар мәркәзендәге Совет районында урнашкан 149-нчы лицей педагогик форум уздыру өчен очраклыгына сайланмаган. Мәктәпнең ирешелгән уңышлары зур һәм үрнәк алырдай. Милли мәгариф өлкәсендәге казанышларыбыз нәтиҗәсе буларак Каюм Насыйри премиясенә лаек булдык. Шул ук рус телендә белем бирүче мәктәпләр белән бергә ярышып, без 2009 елда Татарстанның иң яхшы мәктәбе исеменә көрәштек һәм 3нче призлы урынга лаек булдык. Лицейда татар телендә белем бирелә. Балаларда дәрескә кызыксыну уяту максатыннан заманча чаралар кулланыла. Алай фән яратып һәм тиздә үзләштерелә. Ангелина, кәҗә белән сарык. Нияз. Биредә төрле милләт балаларының татар телендә сөйләшүе гадәти хәл. Инглиз, рус телләре дәресләр расписаниесе нигезендә өйрәнелсә, теләге булганнар гарәп һәм төрек телләрен өстәмә рәвештә үзләштерә. نحن شاكر لكم يا أصحاب كلكم لا تموت أبدا من عصور إلى الآن. Илшат Садыков мәсәлән гарәп теле түгәрәгендә шөгыльләнеп, аны су кебек эчәргә өйрәнгән. Республика күләмендәге ярышта ул бу телне иң яхшы белүче укучы икәнлеген раслаган. Гарәп теленә өйрәнү миңа туган телемне камил белгәнгә күрә җиңел бирелә. Чөнки безнең татар телебезнең күпмедер өлешен гарәп алынмалары тәшкил итә. Минем туган телем бу минем өчен бик кадерле, бик газиз. Мин үз туган телемне бик яратам. Шулар белән бер рәттән рус, татар һәм инглиз телендә дә иркен сөйләшәм, аралашам. Әлеге уңышлар турында ерак төбәкләрдән килгән укытучылар 149-нчы лицейдагы Каурый каләм түгәрәгенең чираттагы җыелышында ишетте. Балаларның телне белүләре сөйләшү, аралашу максатыннан инде күптән югарырак. Алар бер-берсенең әдәбияты белән таныша, дусларының туган телләрендә иҗат иткән әсәрләрен тыңлап, башка мәдәниятләрне хөрмәт итәргә өйрәнә. Педагогик форумның максаты да шушындый тәҗрибә белән уртаклашу. Бүгенге көндә без поликультур укуга барабыз икән. Безнең татар телен өйрәнү һәм аның мәдәниятен, тарихын өйрәнү класстан тыш чараларны күбрәк куллану дип торам. 2011-2015 елларга исәпләнгән дәүләт мәгариф стандартларында дәрестән тыш эшчәнлеккә зур урын бирелә. Бигрәк тә рухи, әхлакый тәрбиягә басым ясала. Дәрестән тыш сәгатьләрне мәктәпләр үзләре бүләргә һәм нәтиҗәле файдаланырга тиеш. Татар телебездә 1 сәгать дәресләр бар, 2 сәгать әдәбият дәресләре, 1 сәгать. Яңа мәгариф стандартларына Оренбург өлкәсендә киләсе уку елыннан күчәргә планлаштырылган. Никол Татар авылының 64 балалы мәктәп коллективы бу хәбәрне борчылып каршы алган. Без ишеттек инде Татарстан әле 12нче елда гына күчә икән андый системага. Безне менәки 11нче елдан күчерәләр. Шулай булгач әле безгә 1нче классларга әзер китаплар юк. Кыенрак була инде, менә без ни эшләргә белмичә торабыз. Безнең җирдә яшәүче татарларга бөтен нәрсә белән дә Казан белән бәйләнешле уку китаплары җитәрлек, ләкин бездә җитми, только класстан тыш уку китаплар гына. Менә шушы сорау белән шушы семинарларда без чыгыш ясадык. Безнең өлкәдә татар мәктәпләре 7 мәктәп эшләп килде бүгенге көнгә кадәр. Быел шулар арасыннан 3 мәктәп калды. 3 мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укытыла. Калган мәктәпләребез реструктуризация буенча инде кушылдылар рус мәктәпләренә, ләкин рус мәктәпләренә кушылса да, аларда татар теле һәм әдәбияты укытыла. Төбәкләрдәге татар мәктәпләре яшәешендәге проблемнар бер-берсенә охшаш, аларны чишү юллары да әүвәлгечә кала. Төп таяныч Татарстан. Милли тәрбия һәм белем бирү сәгатьләрен нәтиҗәле итүгә Мәгариф министрлыгы һәм Татар конгрессыннан тыш гадәти мәктәпләр дә кушыла. Тәҗрибә уртаклашу өчен ишекләр һәрчак ачык. Башка телләрне туган тел аша өйрәтү, кичкенәдән үк төрле мәдәниятләр белән танышу, аларны өйрәнү, үзара хөрмәт белән яшәүнең нигезе икәнлеген без инде расладык. Ә күп милләтләр Россиядәге хәзерге шартларда бу бигрәк тә әһәмиятле. Бу көннәрдә татар мәгарифе мәсьәләләренә багышланган очрашуларның ешрак узырылуы хакында хәбәр алдык. Уфада яңа федераль стандартлар турында сүз барган. Исегезгә төшерәбез, кайсы план буенча укытуны мәктәп мөдире үзе генә хәл итәргә тиеш түгел. Мәгариф хезмәткәрләре фикеренчә, бу эшне укытучылар, ата-аналар белән берлектә тормышка ашырса яхшырак. Хәзер Россия Ислам университетында узган очрашуга күз салыйк.
Бүтін дүния Татар конгрессы башқарма комитеты бюросының күшмә отырышы башланганчы катнашучылар Россия Ислам университетында уку-укытуның торышы белән кызыксынды. Әзерлек курсларында белем алучылар белән аралашты. Югары уку йортында күпмедер дәрәҗәдә дәресләр татар телендә алып барыла. Әмма аның җитәрлек булмавы беркемгә дә сер түгел. Бездә бит инде татар теле укыту буенча махсус университет түгел, шуның өчен инде дәрестәге сәгатьләрдә генә татар телен өйрәнеп бетерерлек түгел. Әлбәттә инде без шәкертләргә киңәш итәбез. Дәрестән тыш укырга кайсыдыр укыйдыр инде, кайсыдыр ялкаулана. Мәгълүм булганча, Бүтән дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты каршында дин әһелләре комиссиясы эшли. Максатларының берсе Россия төбәкләрендәге мәчетләрдә туган телне саклап калудан гыйбарәт. Бүтән дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты әлеге җитди мәсьәләне уздырган һәр киңәшмәдә яңгыратып килә. Дин әһелләре форумында ул аеруча ассызыкланып үтелгән иде. Имамнар да кичектермәстән хәл итәселәренә тукталды. Бездә җитди мәчетебез бар Иркутск өлкәсендә. Шуларның икесендә генә татар имамнары, ә бишендә имамнар юк. Шуңа күрә мин бүген чакырдым, мөфтиләргә мөрәҗәгать иттем һәм дә Бүтән дөнья Татар конгрессына мөрәҗәгать иттем, сорап имамнар, татар имамнарын безгә татарча сөйләшкән. Мин эчендә күп укыган белемле дин әһелләре барлыкка килде. Әмма ләкин укулар төрле җирдә булды. Бер система уку булмаган күрә төрле фикерләр. Элекеге кайсы бер яшь башлар, гафидәсез, безнең бабаларыбыз нирәк булган, менә Гарәбстандагы тегендәге мондагы дәресрәк булган дип төрле фикерләр китерә башладылар. Әмма ләкин 200 ел артык Имам Агъзам мәзһәбе килгән. Безнең бабаларыбыз булгар заманында үз ихтиярларын ислам динен кабул итеп, шул гасырлар буе күзләре нинди генә авырлыклар күрмәсеннәр, шул саклап килгәннәр. Шул юлыбызны, дөрес юлыбыз Аллаһка шөкер. 4 мәзһәб бар, әһле сөнне мәзһәб. Шуның берсе Имам Агъзам мәзһәбе. Шул мәзһәб буенча һәм дә дини йолаларыбыз да бар, гадәтләребез дип. Бар шәригать, гадәт. Безнең гадәтләребез дә бар. Шул гадәтләребезгә дингә туры килгән гадәтләребезне дә саклап, һәм дә татарлар яшәгән җирләрдә, мәчетләрдә саф үзебезнең татар телендә вәгазьләр, халкыбызга вәгазьләр җиткерү, динебезне җиткерү безнең өчен дә истебездә бер бурыч булып тора. Әгәр дә туган телне өйрәнүгә, татар телен өйрәнүгә игътибар бирмиләр икән, бу безнең имамнарыбыз тиешле дәрәҗәдә әзерләнеп чыкмый дигән сүз. Аннан соң инде бернинди сөйләшүдә ярдәм итмәячәк. Менә без шуның нигезенә, тамырына карар өчен бирдә күчмә утырышны алып килдек. Без бүген бирдәге укытучылар белән, бирдәге җитәкчелек белән бергәләшеп, шушыны хәл итү юлларын эзләячәкбез. Бүтән дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты бюросының күчмә утырышы әгъзалары Россия Ислам университетында татар теле һәм милли тарих кафедрасын ачу мәсьәләсен күтәрә. Һәм ул Россия төбәк мәчетләрен татар имамнары белән тәэмин итүдә ярдәм итми калмас. Татарлар яшәгән төбәкләрдә герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алалар. Омскида, Ижевскида, Марий-Эл Республикасының татар мәдәни үзәгендә дә Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең үлемсез шигырьләре яңгырады. Теләк белдерүчеләрнең күплеген исәпкә алып, шигърият марафоны 2 көнгә сузылган. Үзәк китапханә җитәкчелеге Муса Җәлилнең сурәте төшерелгән медаль белән бүләкләнгән. Вакыйгаларга күзәтү ясарбыз. Ижевскида герой шагыйрь Муса Җәлилнең исемен йөртүче китапханәдә искә алу гадәти күренешләрдән. Муса Җәлил сугыш чоры балалары өчен күңелләренә уелып калган батыр. Муса Җәлил инде безнең милләтебезнең дә, илебезнең дә горурлыгы. Biz ana şiirləri белән үстек. Аның тормышлыгының эчтәлеген белеп өйрәнеп үстек. Муса Җәлил миңа бигрәк тә якын, әтием кебек, чөнки минем әтием дә сугышта үлде. Төрле буын вәкилләрен берләштергән кичәдә һәркем үз тормыш хатирәсе белән дә уртаклашты. Шагыйрь Ибраһим Биектаулыга заманында Муса Җәлил шигырьләрен подвалда, ягъни идән астында укырга туры килә. Заманында исемен кайтару безнең өчен ди Ибраһим Биектаулы көтелмәгән шатлык булды. Батырның әсирлектә иҗат иткән шигырьләрен укымаган кеше сирәктер. Шагыйрь Ринат Батталовка Муса Җәлилне күреп белгән кешеләр белән очрашып сөйләшү бәхете тигән. Муса Җәлилнең фронтка Әгерҗе станциясе аша китүе мәгълүм. Әгерҗедә ул 2 көн булганнан соң. Анда танышкан ул Әгерҗенең район комсомол секретары белән аларда кунакта булган, алар 2 көн поезд көткән арада.
Китапхана хезмәткәрләре киштәләрдә Муса Җәлилнең җыелма туннары булса иде дигән теләкләрен җиткерделәр. Свердловск өлкәсенең Новоуральский каласында шигърият марафоны узды. Теләүчеләр елдан-ел арта бара. Шунсыгак Муса Җәлил шигырьләрен татар телендә яңгыратучылар сирәк. Вакыйганы үзәк китапханәдә оештырырга уйлаганнар. Новоуральский элеклектән ябык калалардан санала. Хәзердә бу күренеш күзәтелә. 4 ел элек дуслык татар оешмасы оешкан. Мәчет салырга уй теләкләре барлыгын җиткерәләр. Хәзер воскресный татар мәктәпне ачтык. Шунда бер укытучыбызны алдык, хәзрәт татарча, арабча өйрәтә. Россиянең кече шәһәрләре арасында Новоуральский китапханәсе аерылып тора. Биргә 50 000 укучы йөри. Шуңа да Җәлил укулары 2 көн дәвамында алып барылган. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Муса Җәлилнең 100дән артык шигыре яңгыраган. Төрле шигырьләрен өйрәнгәннәр. Bir генә шигырь түгел, анда вакыт күбрәк кабатланды. Башкалары да бик әйбәт өйрәнелгән. Балаларга мин бик шат булып, күңелем белән ләззәт алып китәм бу шигырьдән. Җәлил укуларын без патриотик рухны югалтмас өчен, үзебезнең илебезне яратырга кирәк икәнен ни өчен дигәндә, соңгы елларда матди байлыкларга табынган чорда патриотик рух югалыбрак бара һәм үзебезнең шагыйрьләребезне, үзебезнең мәдәниятебезне күтәрү максатыннан эшлибез. Шигърият марафоны Екатеринбургта төгәлләнгән. Башка еллардан айырмалы буларак, быел Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен үткәрүгә игътибарның аеруча артуы күзәтелә. Чувашиядә яшәүче татарлар үзләрен белгертү ниятеннән күрәсең, Мәүлид кичәсен Казанда да үткәргә уйлаганнар. Һәм ул отышлы адым буларак кабул ителгән. Шыгырдан аксакаллар искә төшергәнчә, Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен үткәрү сугыш елларында да туктамаган. Өендә мәҗлес үткәрергә җыйган кеше мәгълүматны иңелек иман йортында ала. Бәйрәмдә укыла торган зикр тәсбихне мөнбәрдән хәзрәт кабатлый. Мәҗлестә ата-бабалардан калган борынгы татар телендәге салаватларга өстенлек бирелә. Безнең колакларыбыз яшь сабыйдан бишектән бирле моңнанган матур көйләр белән тыңлап үселгән вә безләргә дә үзебезнең татар телендә, үзебезнең милли телебездә мәүлидләр уку күңелебезгә ята төшә. Башка халыкларга да әлбәттә аларны тыңлаткан вакытыбызда үзебез дә хәтта тыңлаганда күзләребездән мөлдерәп яшьләр чыга. Чөнки ул татар халкының моңы йөрәктән, күңелдән, хистән килә. Авылда мәүлид үткәрүнең үз йоласы бар. Мәсәлән, мәҗлестә өстәлләрне түгәрәкләп куярга тырышалар. Булай эшләгәндә йортка хәер һәм бәрәкәт иңә дигән ышану яши. Элек табынга куелган ризыкка да аерым таләпләр булган. Мәсәлән, махсус күмәч пешергәннәр. Хәзер аны эш пешмәк алыштырган. Суны күмер самавырында кайнату исә әле дә дәвам итә. Шыгырданда ай дәвамында мәүлид бәйрәме 1000-гә якын йортта үткәрелә. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен Казан милли мәдәният үзәгендә дә зурлап үткәрделәр. Чувашиянең Шыгырдан авылы яшьләрен биредә дә күреп булды. Вакыйга Татарстан диния нәзарәте белән берлектә оештырылган. Казан милләтебезнең бишеге. Алтын мирас, татарның алтын дини мирас сакланган шәһәр. Шуңа күрә халкыбызның моңын зарын 1000 еллар буенда сакланган бу җәүһәрен, бу мәдәниятен яңадан халкыбызга кайтарып күрсәтү безнең зур бурычыбыз булырга тиеш. Һәм шуңа күрә без аны Казан шәһәрендә дә үткәрик дип ният иттек. Моллалар бер-берсенең бер-берсенә терәк булып, бер-берсенең ярдәм итешеп, бигрәк тә чит өлкәләрдә булган кардәшләребез бер-беребез белән шушы Татарстан җирлегенә тупланулар бик зур шатлык булды. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көненә багышланган бәйрәм чаралары әле дә дәвам итәр дигән фикерләр бар. Бүгін менә шулар киләсе атна татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткерергә тырышырбыз. Сезнең белән Флора Абдуллина иде. Сау булыгыз.